Райондашларыбыз су спорты төрләрен яраталар. Җирлектә туризмны үстерү райондашларыбыз арасында һәм күрше-тирә районнар белән дуслыкны үстерү өчен менә дигән мөмкинлек бу. Надводная Одиссея безнең 18 елны старт алган инде ул. Безнең 3 ел подряд бара. Шуңа күрә инде теләүчеләр күп. Менә бу елны безнең 4 команда, теге елны 3 команда иде. Беренче вообще уздырганда безнең гомумән 5 команда булган иде. Сәяхәттә дирекция, Бадро, Титан, Чоллы командалары составында 21 кеше катнашты. Җирлегебездә менә шундый чаралар үткәрү инде безнең традиция кирип бара. Ел сайын инде именно шушы җәйне көтеп алабыз. Әле менә кичә генә Күким фестивале үткәрдек. Бүген инде Надводная Одиссея, Суйста Одиссеясы. Бу инде спорт кына түгел, ял итү, суда yüзү инде үзе бер рәхәт, җан тынычлана. Командалар Норатост авылы күпер яныннан 11 сәгатьтә юлга кузгалдылар. Бу иң куркынычсыз участок булып санала. Чөнки бу елгадагы соңгы күпер. Алга таба ачык су башлана. Каждый год сплавляюсь, это уже 7-й год. Я прошел ИК от Октябрьска до Мензелинска. И вот этот участок, он считается самый безопасный. То есть это последний мост, и после него начинается открытая вода. То есть здесь можно не бояться там водоворотов, мостов, препятствий. То есть и детские сплавы, и самый безопасный сплав начинается на ИКе с этого места. Нәтиҗәләр Бикбау авылында ясалды. Иң шаян команда исеме дирекция командасына бирелде. Титан командасы иң дус коллектив, Бадро командасы иң тәмле ризык пешерүче буларак бүләкләнде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.